Бер гади кешенең генә гамәле, игелеге, мәрхәмәтле булуы дөнья тарихын үзгәртергә сәләтле диләр. Моның дөрестлегенә инанмыйча мөмкин түгел. Чөнки, мәсәлән, Нургали абзый дип йөртелгән бер укытучының кайчандыр Оренбур шәһәрендәге бер урамда Муса дигән малайны күреп алуы, аны тануы һәм аны урам тормышыннан йолып алып, укырга урнаштыруы безнең илебезгә зур бер шагыйрьне һәм геройны бүләк иткән. Бу шәхес, менә бу укытучы Нургали абзый тагын бик күп игелекләр һәм гомумән кызыклы гамәлләр, мөһим гамәлләр башкарган. Остаз һәм шул вакытта остазларның остазы Нургали абзый Надиев. Без әлеге шәхес турында бераз мәгълүматлы булып алыйк әле. Нургали Надиев педагог, укытучы, дәреслекләр авторы, тәрҗемәче, методист, зур галим. Аның туган ягы элеккеге Пенза губернасының Сөләй дигән авылы. Хәзер бу авыл Саратов өлкәсенең Лопатино дигән районына карый. Ул төбәктә әле хәзер дә Надиевлар фамилиясе яңгырый. Һәм шушы авылда Надиевлар берничә буын дәвамында имам-хатиб булып хезмәт кылганнар. 1882 елның 20 августында Сибатулла хәзрәт гаиләсендә Нургали дигән малай туа. Дөрес әйткәндә, Сибатулла улы Нургалинең туган елы, туган көне турында бәхәсләр бара. Чөнки аның 83 елда туган дигән мәгълүмат та бар, 84 елда туган дигән мәгълүмат та бар. Шуның дөресен Аллаһ Тәгалә һәм Сибатулла хәзрәт кенә беләләрдер инде. Нургали Надиев бик тә мәгърифәтле гаиләдә туып үсә. Әти-әнисеннән башлангыч белемне ала, Иске Карлыган һәм Пәлдәнге авылларындагы мәдрәсәләрдә укый. Гомумән, менә бу Пенза төбәге, Пенза губернасы җирләре ул татар дөньясына бик зур, бик якты исемнәрне бүләк иткән төбәк. Бу яклардан Шамил Усмановлар, Гадел Кутуйлар, Хади Такташлар, Шәриф Камаллар чыккан. Һәм әлбәттә, аларның шактый киләчәк язмышларын Казан белән бәйләгәннәр. Нургали Казанга укырга керә, Казанда Күл буе мәдрәсәсендә белем ала. Бу мәдрәсә исә үзе шулай ук бик күп шәхесләрне тудырган, чыгарган урын, чөнки биредә Муса Бигиев та, Садыр Максуди да, Галиәскәр Камал, Гаяз Исхакый, Гафу Әхмәтов, Хөсәйн Ямашев кебек шәхесләр белем алганнар. Укытучылар арасында үз заманында Әхмәт Хади Максуди да монда укыткан, Зәки Вәли дә монда укытучы булып эшләгән. Гомумән, менә Касымия мәдрәсәсе, башка исеме Күл буе яки Апанай мәдрәсәсе, ул үз заманында традицияларга туры булган, традицияларга тугры торган мәдрәсә, шундый классик, кадими мәдрәсә. Ләкин менә бу мәдрәсә шәкертләре кадими принциплар белән яшәмәгәннәр. Алар әлбәттә Казан үзәгендә урнашкан бер уку йортында белем алучы кешеләр, алар әлбәттә барлык шундый прогрессив тенденцияларга бирешкәннәр, шул тенденцияларга дучар булганнар инде. Нургали шундый яңа вакыт шартларына буйсынырга әзер булган егетләрнең берсе. Чөнки ул гади имам яки мәдрәсә укытучысы булу хыялы белән генә яшәми. Ул үзенең киләчәген тагын да шундый зыялырак итеп тә күрә, амбициялары шактый зур булган күрәсең бу егетнең. Һәм ул Казанда мәдрәсәне тәмамлау белән беррәттән укытучылар мәктәбенә дә укырга керә, укытучылар мәктәбен тәмамлап чыга. Әлеге укытучылар мәктәбендә укуның бер зур өстенлеге булган. Чөнки шушы уку йортын тәмамлаган очракта сиңа дәүләт тарафыннан укытучы дипломы бирелә, ягъни син инде Россия империясы пространствосында шундый карьера өчен мөһим бер этәргеч аласың. Синең кулыңда файдалы диплом бар. Димәк, Нургали Надиев укытучылар мәктәбенең 4 классын тәмамлап чыга. 1904 елда ул инде диплом ала, шаһадәтләмә ала. Димәк, ул инде дини гыйлемгә ия, чөнки аның Касымия мәдрәсәсе базасы бар. Шул вакытта ул укытучылар мәктәбен тәмамлап, рәсми рәвештә укытучы статусына ия була. Димәк, ул башка мәктәпләрдә рус телендә укыта ала, башка фәннәрдә укыта ала. Димәк, аның укытучы хезмәте шушы вакытта башланып китә. 1904 елның 1 сентябрендә Казаннан шактый еракка күчеп китә ул. Минзәлә өязенең Мәчти дигән авылына күчеп килә. Бу авылда
ул рус сыйныфын җитәкли, рус классын җитәкли һәм аның укытучысы булып тора. 1877 елда ук ачылган әлеге класс бик тә үзенчәлекле авылда урнашкан. Чөнки Надиев эшкә кергән Мәчти авылы ул татар дворяннары, Солтановларның нәсел җирлеге, анда аларның утарлары, биләмәләре урнаша. Ул вакыттагы Оренбург мөфтияте башлыгы Мөхәммәдияр Солтанов та шушы нәселдән, Солтановлар нәселеннән, шушы авылда, авыл тумасы. Шулай иттереп, менә бу Нургали 22 яшендә үзенең карьерасын бик тә затлы авылда, бик тә затлы мәктәптә башлап җибәрә. Солтановның туган авылында эшли башлый. Һәм шуңа күрә дә 2 ел эшләп алганнан соң ул инде башка җиргә чакырыла, Самара губернасына караган Бозаулык шәһәренә күчеп китә. Әлеге шәһәрдә ул инде шулай ук мәктәптә укытучы һәм мөдир була. Алга таба аның инде карьерасы Оренбург шәһәрендә дәвам итә. Менә укытучы Пенза губернасында туган, Казанда, Казан губернасы үзәгендә белем алган, Уфа губернасының Мизәлә өязенә караган бер авылда укытучы хезмәтен башлаган. Бик шундый ярак авыл, Уфадан да, Казаннан да ярак. Уфа әлбәттә якынрак, әмма барыбер ераклык бар. Аннан соң Самара губернасында эшли һәм инде ахырда Оренбург губернасының баш каласы Оренбург шәһәренә күчеп китә. Һәм биредә Оренбургта ул Хөсәйния мәдрәсәсендә эшли. Анда рус теле һәм тарих укыта. Шул вакытта земствоның татар әзерлек мәктәбен җитәкли. Кыскасы, бик үзенчәлекле карьера. Приготовительная школа дигәне әзерлек мәктәбендә эшләүе шулай кызыклы, чөнки бу мәктәптә киләчәктә гимназиядә укыйсы балалар белем алган һәм менә шушы мәктәптә Надиев татар малайларын укыткан. Димәк, инкыйлабка кадәр Надиев шушы 2 урында эшли. Инкыйлаб еллары башланганда ул инде Хөсәйния мәдрәсәсендә эшен дәвам итә. Хөсәйния мәдрәсәсе революцияннан соң үзгәртеп корыла. Татар халык мәгарифе институтына әверелә. Әлеге институтның, пединститутның беренче директоры әлбәттә Нургали Надиев була. Надиев тарих фәне белән дә мавыккан һәм тарих дәреслекләрен язган. Әмма тарих белән мавыкканчы аның әле гомумән маҗаралар белән мавыгуы да билгеле. Чөнки ул Робинзон Крузо маҗаралары дигән китапны татар теленә тәрҗемә итүчеләрнең берсе буларак та данлыклы. 1904 елда ул Робинзон Крузоның бер кисәген Казанда татарча тәрҗемә итеп бастырып та чыгара. Үзе исә шулай ук маҗаралар һәм сәяхәтләр яраткан. 1909 елда ул шактый кызыклы сәяхәткә чыгып китә. Аның шушы сәяхәт турында сәяхәтнамәсе дә бар, сәяхәт хатирәләре дигән мәкаләсе бар. Аның маршруты бик тә кызыклы, чөнки ул Мәскәү, Одесса, Истанбул, Измир, Афина, Искәндәрия, Каһирә, Порт Сәгыйд, Яффа, Куддус, Бейрут, Салоники шәһәрләрен күреп кайта. Бүгенчек була. Надиев нәкъ менә Россия империясындагы укытучылар өчен оештырыла торган шундый льготалы ташламалы бәягә үткәрелгән сәяхәтләр турында мәгълүматны таба. Шушы мәгълүматка юлыкканнан соң ул гаризасын җибәрә, акчаларын түли һәм чынлап та шушы программада әлбәттә катнашкан бердәнбер татар кешесе була. Анда руслар, яһүдләр, поляклар катнаша һәм менә Надиев бердәнбер татар кешесе. Һәм ул әлеге сәяхәт турында мәкалә язганнан соң, әйдәгез татар укытучылары, сез дә шушы сәяхәткә кушылыгыз, үзе дә барып кайтыгыз, чөнки сәяхәт ул сезгә яңа белем алу мөмкинлеге дип әйтә. Менә без хәзер ничек укытучыларны төрле шәһәрләргә, илләргә стажировкаларга, белем алырга җибәрәбез. Надиев та нәкъ шулай ук 110 ел элек стажировкага төрле илләргә барып кайткан дип әйтә алабыз. Надиев әлбәттә география һәм тарих белән дә бик каты кызыксына. Мәктәп мәдрәсәләрдә ул тарих фәнен дә укыта. Һәм 1909 елда аның Русия тарихы исемле дәреслеге басылып чыга. Революцияга кадәр татар мәктәпләрендә актив кулланылган дәреслекләрнең берсе ул нәкъ шушы Надиевның Русия тарихы китабы. Шунысы да кызык. Бу китапның бер басмасын цензура тыя, чөнки
Надеевның тарих фәненә карата булган карашлары бераз радикальрәк булып тоелган. Ул чынлап та татар тарихын, Россия тарихында менә бу татар тарихы нинди урын алып торганлыгын җентекләп тасвирлый. Цензура аның белән тулысынча килешеп бетмәгән кадәр вакытта. Әлбәттә, бу елларда Надеев әле дәреслекләр төзеп кенә калмый, маҗараларга юлыгып кына калмый, ул әле үзенең коллегаларын, хезмәттәшләрен, педагогларны үстерер өчен дә хезмәт куя. Укыту методикасы, белем бирү өлкәсендә ниндидер казанышлар хакында мәкаләләр язып, аларны мәктәп журналында, мәгалим, мәгариф журналларында бастырып чыгара. Ул җентекләп педагогиканың теориясын өйрәнә. Шуңа күрә дә инде совет чорлары башлангач, ул педагогика фәненнән татар телендә беренче шундый махсус дәреслекне, педагогика конспектлары җыентыгын бастырып чыгарачак. Оренбургта Халык мәгариф институты оешканнан соң, аның менә бу Оренбург татарлары даирәсендә абруе тагын да арта төшә. Чынлап та ул илдә давыллар барган чорда Хөсәйния мәдрәсәсе коллективын таратмау, юкка чыгармау өстендә эш итә. Һәм инде әлбәттә мәдрәсәнең асылы үзгәрә, әмма ул һаман татар дөньясының шундый бер мөһим үзәге булып кала. Һәм инде Оренбургта бу чорда төрле талантлы кешеләр яши, алар әле һаман да биргә туплана. Шәриф Камал мәсәлән Оренбургта үзенең эшчәнлеген дәвам итә. Надеев бу елларда шундый бер вак кына, ләкин чынлыкта бик мөһим гамәл кыла. 1921 елда Оренбургка Муса Җәлил килә, аңа бу вакытта 15 кенә яшь. Ул инде шәһәрдә моңарчыда яшәгән була, әмма менә шушы 21 елда, 15 яшьлек чагында аның ачлык еллары бу, аның Оренбургта туганнары калмый, ләкин ул Оренбургка килә һәм урам малайлары төркеменә кушыла. Бу вакытта аны шундый урам малайлары белән йөргәндә шәһәр базарында Нургали Надеев аны күреп ала. Кайчандыр Муса Хөсәйниядә укыган була, әлбәттә, ул Хөсәйниянең шушы талантлы шәкерте Мусаны танып ала. Танып ала да үзе белән алып китә. Юындыра, тамагын туйдыра һәм иң мөһиме хәрби-сәяси мәктәпкә курсант итеп урнаштыра. Кыскасы шундый кадетлар мәктәбе дисәк тә була, шундый уку йортына җибәрә. Соңрак Җәлил Надеев җитәкләгән институтта укып ала, һәм инде Надеев Казанга күченгәннән соң Муса Җәлил һәрвакыт Надеевның Казандагы фатирында кадерле кунак буларак каршы алына. Хәтта Муса Җәлил сугышка киткән вакытта Надеевлар фатирында Җәлилнең ниндидер документлары, бер папка документлары да сакланган булган. Муса Җәлилләр язмышына инде йогынты ясап үз тарихта үзенең эзен калдырганнан соң Надеевлар гаиләсе тулысынча Казанга күчеп килә. 24 елдан башлап алар Казанда яши. Һәм ул озак еллар дәвамында Казанда шушы педагогика фәнне оештыру уку йортлары юнәлешендә эшен дәвам итә. Күпмедер вакыт педагогика техникумында эшли, академик үзәктә хезмәт итә, педагогика институтының педагогика кафедрасында мөдир була, күпмедер вакыт хәтта музейда эшләп ала. 27 елның августында Максим Горький Казанда кунакта булган чакта татар мәдәнияте йортында үткән очрашуда Надеев Горькийны татар фән эшлекләре исеменнән сәламләп чыгыш ясый. Гомумән, менә бу елларда, 20-30 елларда Нургали Надеев Татарстанда фән, педагогика өлкәсендә абруйлы шәхес, республиканың, шәһәрнең горурлыгы һәм инде ул әле һаман да үзенең мәкаләләр язу хезмәтен дәвам итә. Әйткәнемчә, бу елларда аның педагогика конспектлары исемле китабы да басылып чыга. Шулай ук ул мәгариф журналында даими рәвештә мәкаләләр язып, укытучылар өчен кирәкле киңәшләрне бирә. Мәсәлән, балаларның гыйлемен арттырыр өчен ничек аларны экскурсияларга барырга кирәк. Ул вакытта экскурсиялар әле яңа күренеш, ул экскурсияның теориясын төзеп укытучыларга тәкъдим итә. Гомумән, аның бу елларда язган киңәшләре, бу елларда язган менә бу фәнни методик мәкаләләре әле һаман да актуаль. Аларны һаман да кулланырга була, чөнки ул хезмәт тәрбиясенә дә өйрәтә,
балаларны тәрбияләүдә мәктәпнең генә түгел, ата-аналарның да роле бар һәм ата-аналар да тәрбияле булырга, ата-аналар да бу эштә катнашырга тиеш дип әйтә. Гаилә гаепнең кечкенә өлешен дә үзенә аласы килми. Мин әле баласының уңышсызлыгын үстенә алган, үзенең өстенә алган бер генә гаиләне дә күргәнем, ишеткәнем юк. Мәктәпне гаепләргә теләмәгән ата-аналар да ана сөте белән кермәгәнне, тона сөте белән кермәс ахыры дип гаепне баланың табигый хәленә сылтыйлар. Үзләренең бурычлары, гаиләләре турында уйларга исәпләмиләр. Менә ул Надиев тасвирлаган әлеге проблемалар асылда һаман да кабатлана һәм ничектер аның язган мәкаләләрендә киңәшләрне бүген дә кулланырга мөмкин булыр иде. 1940 елда Нургали Надиев Казанда вафат була һәм ул Казанның Арча зиратында университет профессорлары җирләнгән урында күмелә. Исән чагында аның хезмәте шактый югары бәяләнә, вафатыннан соң да аның исемен саклау юнәлешендә кайбер эшләр башкарыла. Нургали ага кулыннан килгән кадәре татар халкына эшләп торды. Намуслы кеше иде дип язып калдырган Бакый Урманчы. Чынлап та менә бу милләт өчен күп хезмәт куйган кешенең ул яшәгән йортның диварына мемориаль такта куела. Хәзер вакытта безнең тар китап йортында, Шәйф Камал музеенда Нургали Надиевка бәйле төрле чаралар да үтә. Иң мөһиме, Нургали Надиев үзеннән соң әле чынлап та милләткә, илгә, кешеләргә хезмәт иткән балалар тәрбияләп калдырган. Бу да мөһим критерий, зыялылыкның бер билгесе. Аның өлкән улы Назиф төзүче инженер булып хезмәт итә. Сугыш вакытында ул әсирлеккә эләгә һәм Урал легионы эшендә катнаша, анда җәлилләр белән аралаша. Рөстәм дигән улы төзүче инженер да була, шул вакытта гомере буена язучылык белән дә мавыга, төзүчеләр, инженерлар темасына очерклар яза, матбугат белән хезмәт итә, радиода да эшләп ала. Аның бик кызыклыгына язган мәкаләләре, очерклары һәм шундый хәтта китаплары, тәрҗемә иткән китаплары да бар. Алар да безнең әдәбият тарихының һәм гыйлем тарихының бер өлеше булып тора. Улы Рөстәмнең көндәлекләре аша без Нургали абыйның гаиләдә нинди урын алып торуын белә алабыз. Чөнки менә Рөстәм яза: "Мине үземнең яраткан, иң сөйгән кешем озата төште. Ул үзенең ак чәчле, ак мыеклы, ак бөртек сакаллы йөзе белән минем йөрәгемә, миңа тормыш биргән, безнең алтавыбыз эчендә җанын, тәнен кызганмаган атам Нургали абзый. Мин сизәм, ул шат та, күңелсез дә, ул ачык та, уйчан да. Аңа мине үзенең сөйгән улын узату бер яктан зур шатлык та, бер яктан зур кайгы да. Ул мине үзенең зур таянычы итеп хисаплый. Ул миңа ышана, ул мине ярата." Менә балалары, әтиләре турында шундый фикердә булсын өчен, әтиләре чынлап та зур педагог булырга тиеш булгандыр. Димәк, ул тәрбия турында язган киңәшләрен, фикерләрен теориядә генә түгел, практикада да гамәлгә ашырган, чынлап та балаларына дөрес тәрбия бирә алган. Нургали Надиев чыннан да халкына хезмәт иткән, остазлар тәрбияләгән, кешеләргә ихтирам белән караган һәм балаларын мәхәббәт белән үстергән остаз. Бу шәхес 20нче гасырның шулай бер мөһим персонажы. Ул бердән Татарстан Республикасына кадрларның Россиянең төрле почмакларыннан килүен күрсәтә. Чынлап та аның хезмәт биографиясе бер юлы берничә губерна белән бәйле. Икенчедән, Нургали Надиев чынлап та ниндидер менә төрле вакыйгаларның, төрле процессларның үзәгендә кайнап йөреп, аларга йогынты ясаган. Бу вакыйгалар исә һаман да безнең тормышыбызга йогынты ясый тора. Элементар менә шул Мусаҗәли белән булган вакыйга, бер яктан кечкенә генә гамәл, икенче яктан нинди аның тәэсире, йогынтысы булган. Икенчедән, әлбәттә, Надиевның эшчәнлеге, педагогикасында булган эшчәнлеге безнең хәзерге мәгарифкә дә, безнең тел белеменә дә, безнең татар телен төрле фәннәрдә, фәннәрне укытуда куллануга да йогынты ясамый калмаган. Нургали абыйлар, алар андыйлар безнең тарихыбызда күп булган. Менә бу Нургали Надиевның мисалы безгә шундый галимнәрнең, педагогларның тарихын яхшы аңларга ярдәм итә. Җай булганда Нургали Надиевның Островский урамы 15нче йорт диварына куелган мемориаль тактасына күз салыгыз. Бу шәхесне искә ала торган чараларга да
килеп китәргә киңәш итәм. Нургали Надиевның сәяхәтнамәсе шулай бик тә кызыклы. Әлеге сәяхәтнамәне Тел, әдәбият һәм сәнгать институты бастырып чыгарган «Рухи мирас» исемле сериядагы китапларда күрергә, укырга була. Шулай ук укырга киңәш итәм, чөнки анда Надиевның татар халкы, башка халыклар турында, башка илләрнең тарихы турында бик тә кызыклы күзәтүләре, фикерләре теркәлгән. Чынлап та ул заман кешесенең эрудициясенә, аның дөньяга булган киң карашларына таң каласың. Нургали Надиев дигән кешене дә үзегезнең хәтер сандыгына бикләп куегыз.